Егетләр, һәр милләтнең үзенчәлекле сыйфатлары бар. Сез килешәсезме? Әйе, минемчә, французлар бик итәгатьле, ачык йөзле, шаяртырга ярата торган халык. Бераз хәйләкәр дә. Матур итеп сөйләшә белү алар өчен бик мөһим дип интернеттан укыдым. Ә менә шведлар хезмәт яраталар икән. Алар бик җитди, аз сөйләшүчән диләр. Испаннар музыка җыр яраталар. Алар бик хисле. Минем бер испан дустым бар, ул нәкъ шундый. Кытай халкы бик тырыш, эшчән, уңган. Алар көне-төн эшлиләр. Алардан үрнәк алырга була. Татарларга нинди сыйфатлар хас? Алар тырыш, хезмәт сөючән, ярдәмчел, кунакчыл халык. Татарлар чисталык яратулары белән аерылып торалар. Шулай бит, Джон? Әйе, барлык татар дусларыбыз да шундый. Ә менә итальяннар бик эмоциональ халык икән. Фильмнарда аларны шулай күрсәтәләр. Немецларның төп сыйфаты төгәллек. Алар соңга калучы кешеләрне бер дә яратмыйлар. Бу халык шулай ук бик акыллы. Америкалылар, алар ачык йөзле, аралашучан, һәр вакыт елмаялар. Шулай бит, Джон? Дөрес әйттемме? Рәхмәт, Рүзәл, син хаклы.